Зейде коронавирус белән авыручылар көннән-көн арта. Табиблар әйтүенчә, омикрон белән бер рәттән котлаулары кичерелә торган дельта штаммы йоктыручылар яңадан күзәтелә башлады. Шул сәбәпле вакытлыча йогышлы авырулар госпиталендә дәваланучылар өчен урыннар санын 40-ка кадәр арттырырга туры килде. Бүгенге көндә бүлектә 28 урын исәпләнә. Алар барысы да авырулар белән тулы. Кызганычка каршы аларның икесе генә вакцина ясаткан, ди госпиталь мөдире Әнвәр Нәбиуллин. Поэтому в связи с тем, что раз поток увеличился больных, в настоящее время было принято решение расширения ковидного госпиталя. В настоящее время до 40 коек. В последующем, если необходимо будет, еще более расширимся. До 50 и так далее. Бүгенге көндә 4 кеше авыр хәлдә реанимациядә ята, тәүлегенә 3тән алып 8 кешегә кадәр дәваханәгә салырга туры килә. Авыручыларның күбесе 70-80 яшьтән узган, вакцина ясатмаган өлкәннәр. Коронавирусның омикрон штаммын йоктыручылар җиңелчә кичерә. Алар өйләрендә дәвалана ала. Ә дельта белән мөрәҗәгать итүчеләр дәваханәгә салына. Единственное, хотелось призвать население, чтобы они прививались. Потому что вот сейчас, именно мы сейчас видим, в настоящее время тут лежит 28 человек, из них 26 человек не привитые. Йогышлы авырулардан саклану өчен вакытында прививка ясату, профилактик чараларны үтәү, битлекләр кию дә уңай тәэсир итә, ди табиблар. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.